Ешіл өзендегі мебель фабрикасы Франция компаниясының тонылған түзіліш гипермаркеті үшін жиһазлар жетіштіре. Бұл процесіне Республика иқтисад министріне көрсеттілер. Митхат Шахи-Ахметов Ешіл өзеннің башқа предприятиелерінде де болды. Аш су бүлмәсе жиылмалары, балалар жиһазлары, түрлі формадағы урындыклар. Идел буе фанер жиһаз комбинаты соңғы елларда ең зур шетел рейтингларының бірсі белән актив эшләде. Элемтәләр үзелгәч, алмашка башка шетел фирмасын таба. Илдә бик күп сәүдә үзәкләре бар. Порядка 115 магазинов в Российской Федерации. Готовим под нее отдельную линейку продукции. Это Россия Федерациясында %15 кибет. Аның өчен аерым продукция линейкасын әзерлибез. Аш су бүлмәсе җыелмалары, балалар өчен җиһазлар. Алар сынаулар уза. Июнь айында базарга продукциянең беренче партиясын бирергә планлаштырабыз. Партнерны алыштыру белән бергә шетел фурнитурасын лак һәм буяуларны да алмаштыралар. Җитештерүдә туктап торулар яки кыскартулар да юк. Үрнәк алырлык мисаллар бар. Янәшәдәге Горький исемендәге суднолар төзү заводы шундый режимда 2014 елдан бирле уңышлы эшли. Корабль төзүчеләрнең заказчылары чит илләрдә дә, Россиядә дә, Калининградтан алып, ерак көнчыгышка кадәр Татарстанда да бар. Яшел үзәндә республикада икенче Идел аша күпер салу өчен конструкциялар әзерлиләр. Ә монысы хәрби заказларны үтәүче цех. Янәшәдә тиз йөрешле метеорлар эшләп чыгарыла. Заказчыларның сыйфат таләпләрендә Яшел үзән судно төзүчеләре уңышлы үти. Заказлар тулысынча диярлек чит ил җиһазлары һәм комплектлаучы әйберләреннән тора иде. Без хәзерге шартларда күп үзгәрешләр кичердек. Хәзерге вакытта чит илләргә бәйле заказлар күпкә кимеде. 20% гына калды. Эш элеккечә бара. Без шулай ук эшлибез, заказлар бар. Киләчәктә дә заказлар күп булыр дип ышанабыз. Предприятиедә эшләр күп. Завод тагын 1000 хезмәткәрне эшкә алырга әзер. Очень важно, чтобы наши системообразующие предприятия Безнең система булдыручы предприятиеләрнең үзлексез эшләве бик тә мөһим. Хәтта бүген булган ярдәм чаралары да система барлыкка китерүче предприятиеләргә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Юкка гына сәнәгать флагманнары кече һәм урта бизнес предприятиеларына эш бирмәгән. Яшел үзән районында да шулай. Хәзер инде без кешеләрне ничек күчерү буенча эш алып барабыз. Логистика алымнарын ничек оештырырга. Безгә дә кешеләр кирәк. Безгә кадрлар кирәк. Менә бу шуннан да җитди чакыру. Һәм без аның буенча эшлибез. Татарстанда хәзер барлыгы 59 федераль һәм 314 республика дәрәҗәсендәге система барлыкка китерүче предприятие бар. Барысы да импортны алыштыру режимында эшли. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары.